Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ama ba'd, biz hadis derslerin devam etamiz. Biz sabırlık turunda o'tgan derslarda сөйләшә башлаганбыз. Һәм менә бу түземлелек, шыдамлылык, безгә килгән төрле бәла казаларга сабыр булуы турында аның әһәмиятен, аның фазилятен алган идек. Һәм инде нинди генә сынау булуга карамастан, үзеңә чыдый алмасаң да үзеңә шушы сынаудан котылыр өчен үлем теләргә дә ярамаганы турында сөйләштек. Һәм бүген шушы сабырлык сыйфатын булдырыр өчен безгә ярдәм итә торган тагын бер хадисне алып китербез. Ул да булса, менә бу дөнья бит инде ул имтихан дөньясы. Һәм төрле сынаулар килгәндә, тормышта төрле сайлау юлларын алганда безгә кайбер кешеләр үз фикерләрен әйтәләр, начар сүзләр әйтергә мөмкин. Һәм менә biz шушы кеше безгә начар сүз әйтсә дә, тискәре фикерен белгертсә дә, безгә аңа кушылып инде начар итеп җавап итмәс өчен һәм аның белән бәхәскә, низакка кермәс өчен менә шушы хадис ярдәмгә килә. Чөнки менә бу хадистә Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә нахакка шундый начар сүз әйтәләр, әмма Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм инде аларга кушылып, аларны сүгеп тормый. Нинди җавабын әйткәнен без белербез. Ничек башка пәйгамбәрләр сабыр иткәннәр, түземле булганнар дип кенә җавап әйтә. Бу хадис безнең Бухари һәм Муслим җыентыгында килә. Ибн Мас'уд риваят кыла бу хадисне һәм ул әйтә: "Кала ләмма кана йawm Хунайн аthara Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва сәлләм насан фи қисмади." Ибн Мас'уд радиллаһу анһу әйтә, Хунайн сугышы көнендә ди, ягъни Хунайн сугышы тәмамланганнан соң Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм инде ганимәтне бүлә башлый, ягъни трофея бүлә башлый һәм бүлә башлый һәм фә'ата Аҡра'a бну Хабис 100 min al-ibl. Һәм шул вакытта да Аҡра' бин Хабискә, ягъни бер кабиләнең башлыгы, ул Аҡра' бин Хабис исемле була, инде 100 дия бирә. Һәм инде وأعطى عيينة بن حصان مثل ذلك. Һәм шулай ук икенче бер кабилә башлыгына Уәйн ибн Хисан исемле шул кадәр үк бирде, ягъни 100 дия биргән инде. Һәм әйтә: وأعطى ناسا من أشرف العرب وأثرهم يومئذ في قسمة. Һәм дә башка шушындый абруйлы гарәп кабиләләренең башлыкларына да шундый өстенлек биреп, калганнарга караганда күбрәк итеп бирә. Һәм шуннан соң фақала раҗул валлаһи инна һази қисма ма удила фиһи. Һәм бер кеше моны күрә дә, теге бу гарәп кабиләләренең башлыкларына күбрәк бирә бит инде. Моны кеше күреп тора да инде, ачуланып инде нәрсә ди? Аллаһ белән ант итә, мондый бүлүдә бернинди гаделлек юк ди. Ягъни Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә карата шикаят, моңзарын белдертә. Ягъни ул әйтмәкче була, Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм, астагфирулла, мондый сүз әйтүдә куркыныч инде, гадел булмый. Ягъни зулымлык кыла дип. Астагфирулла име. Һәм нәрсә وما أريد فيه وجه الله. Һәм дә шушы бүлүдә дә ул Аллаһ ризалыгы өчен эшләмәде ди. Ягъни Аллаһ өчен ихластан бүлмәде ди. Тагын куркыныч сүзләр пәйгамбер хәтлек пәйгамбәргә. فقلت والله لا أخبرن رسول الله صلى الله عليه وسلم فتيته فأخبرته بما قال. Һәм шунда минде Ибн Мас'уд әйтә инде, шунда минде Аллаһ белән ант итәм, мин һичшиксез бу хакта Аллаһның илчесе, ягъни Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә әйтәм ди, хәбәр итәм ди. Һәм Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә барып әйтә: "Бима قال فتغير وجهه حتى كان كالصرف ثم قال ثمن يعدل إذا لم يعدل الله ورسوله ثم قال يرحمه الله موسى قد أذي بأكثر من هذا فصبر فقلت لا جرم لا أرفع إليه بعدها حديثا."
Һәм нәрсә ди, шуннан соң аның янына килеп әйттем ди бит инде шушы сүзне. Һәм Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең йөзе үзгәрде, кызарып чыкты ди. Һәм әйтә Пәйгамбер: "Әгәр дә ди Аллаһ Тәгалә һәм аның илчесе дә гадил булмагач ди, кем гадил буласың ди?" Ягъни гаҗәпләнә. Чөнки Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм үзеннән бер нәрсәне дә дин өлкәсендә эшләмәде. Ничек Нәҗм сүрәсендә килде бит инде: "Ин хуа илля вахью юха." Дөреслектә ул үзеннән ди Аллаһ Тәгалә индергән вахйны гына әйтте ди. Ул үзеннән ва ма янтиқу анил һава, үзеннән ди бер нәрсәне дә әйтми ди, үз нәфесенә, үз теләген. Бары тик Аллаһ Тәгалә индергән вахйны гына җиткерә ди. Һәм монда да ул Аллаһның әмере белән эшләде. Шушы кабиләләрнең башлыкларына күбрәк бирде калган кешеләргә караганда. Һәм әйтте Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм: "Әгәр дә Аллаһ һәм аның илчесе дә гадил булмагач, кем гадил буласың?" диде. Һәм Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте: "Тагын да зуррак рәнҗетүләргә дучар булып сабыр иткән Мусаны Аллаһ Тәгалә кичерсен." Ягъни беләбез, Муса алейһиссәлам шулай ук Мисыр халкыннан инде күпме, Бану Исраил кавымыннан күпме зулымлык күрде, шулай бит? Гаделсезлек, төрле сынауларга дучар булды. Һәм сабыр итте. Һәм Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм дә менә монда шушы сүзләрне әйтә. Мин исә инде, ягъни Ибн Мас'уд әйтә, дөреслектә мин башка бер кайчанда мондый сүзләрне җиткермәячәкмен ди. Ягъни шушындый хәбәрләрне инде. Һәм менә бу хәдистә бик күп файдалар ята. Ул да берсе менә шушы мунафиq инде Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләмне инде нишли гаепли, чөнки хакыйкый мөмин мусульман Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләмне инде мондый гаепләүдә гаепли алмый. Шулай бит, чөнки Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм ул Аллаһ әмере белән бөтен нәрсәне буйсына. Ә безнең Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм каршы әйтергә, каршы эндәшү, аның ниндидер хөкеме белән килешмәү бу динне, иманыбызны боза торган куркыныч гамәл булып тора. Һәм менә монда да бик зур хикмәт, файда ята. Ул нәрсә? Кешенең күңелен яулар өчен, аны исламда тартыр өчен, яки исламга яңагына килеп, тагын да исламга карата мәхәббәтен арттырыр өчен, аңа шушы бүләк ясау, мал белән ниндидер бүләкләү, ул хуп күренә торган гамәлләрдән. Һәм менә монда да бит Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм гади кешеләргә караганда кабиләләрнең башлыкларына өстенлек биреп, аларга ганимәтне, шушы алган трофейны ди күбрәк бирә. Ни өчен? Чөнки без беләбез, әгәр дә инде кабиләнең башлыклары, алар бит лидер була, аларда харизма була, алар кеше арасында авторитетлы, абруйлы була. Һәм алар ислам кабул итә икән, алар калган кешегә дә тәэсир итәләр, шушы исламга керү өчен тәргиш булалар. Һәм шуңа да закат биргәндә дә безнең 8 төркемнән берсе бар, кемнәргә? Исламга тартылган, ислам белән кызыксынган кешеләргә закат бирү, кызыктырырак. Чөнки кеше бит инде дәгъватны, дингә өндәүне мал белән дә ясап була. Закат биргәндә, садака бирергә, чөнки кеше биргәнне ярата. Кешенең холкы шундый, ул мал ярата, ул акча ярата, ул бүләк ярата, байлык ярата. Биргән кешене һәр вакытта да яраталар. Һәм менә без шушы бирүне акча беләнме, бүләк беләнме без эшләргә тиешбез Аллаһ өчен. Дингә тарту нияте белән. Үзебезгә карата мәхәббәт тудыру, үзебезнең исемне өскә күтәрү өчен түгел, юк, Аллаһның дине таралсын өчен. Кеше күбрәк дингә карата уңай фикердә булсын өчен. Һәм менә монда да Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм нишли, шуларны аңлап, хикмәт белән Аллаһ Тәгалә аңа иңдерә, шушы абруйлы кешеләргә күбрәк бир. Һәм менә безгә дә дин өлкәсендә галимнәр әйтә, шушы хәдистән чыгара, мал белән, анда бүләк бирү белән, башка төрле кешегә яраткан әйберләр, мәсәлән, ашату белән инде ислам диненә өндәү, ислам диненә чакыру, ул бер дәгъватның хикмәте булып тора. Шуңа да безгә, әгәр дә күрәбез икән, мәсәлән, бер начальник булсынмы, анда яки бер абруйлы кеше булсынмы, әгәр дә аның кешеләргә тәэсире бар икән, әгәр дә ул ислам диненә намазга баса икән, калган кешегә дә үрнәк булып, калган кешеләрне үз артына ияртеп китә икән, без бу кешегә инде хакыбыз бар, күбрәк игътибар бирергә, күбрәк бүләк бирергә, күбрәк ярдәм итәргә. Исламга тартылып, калганнар да исламга
кирип китсеннәр өчен. Бу хуп кылына торган гамәл. Әмма бу эшләнергә тиеш үзеңә файда килсен өчен, үзеңнең исемеңне күтәрер өчен түгел, юк. Дингә ярдәм итү нияте белән, ихлас күңелдән, Аллаһка якынаю нияте белән инде. Һәм менә монда тагын икенче зур файда нәрсә? Ул да булса, кеше менә шушы бигрәк тә дин тотканда, бигрәк тә син имам булсаң, имам дигән сүз идарәче. Имам ул идарәче, алда баручы, лидер, абруйлы, үрнәк кеше. Һәм эштә дә менә монда да Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям бит инде русча әйтсә главнокомандующий имам булды. Шулай бит, һәм ул хикмәт белән шушы ганимәт малын бүлде. Һәм дин эшендә дә яки эштә дә эшләгәндә дә кайбер вакыт уйлыйсың, кайсы чиракта син үз гыйлемеңә, тәҗрибәңә таянып бу эшне эшләсәм, дин өчен хәерлерәк була дип. Һәм кайбер вакытта кешеләр инде үзләренең фикерләрен белдертә башлыйлар, булар эшләргә кирәкми иде, тегеләр эшләргә кирәк иде дип инде, яки үз фикере белән, әмма син гыйлемгә, тәҗрибәгә таянып беләсең икән, шулай эшләсәң, кайсыдыр теге кешегә күбрәк игътибар итсәң, аннан файда, динебезгә файда күбрәк була дип эшлисең икән, кешеләр сиңа үзләренең начар фикерләрен, начар сүзләрен әйтәләр икән, аларга игътибар итмәскә кирәк, алар белән талашмаска, сүзгә кермәскә. Чөнки монда да Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям ул кешегә барып, аңлатып, аның белән талашып йөрмәде. Бары тик әйтте, Муса алейһиссәлам ничек итеп сынауларга дучар булды, Аллаһ Тәгалә кичерсен дип кенә әйтеп куйды. Һәм шуңа да менә бигрәк тә Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллямгә бит беренче чиратта нәрсә дидек? Шушындый начар сүзләр әйтү, начар фикерләр уйлау, әйтү, ул инде динебезне, иманыбызны узатырган гамәлләр. Һәм шулай ук әле галимнәргә сүз тидерү, галимнәр турында начар сүзләр әйтү, аларны сүгү, аларның дәрәҗәсен төшерү, шулай ук динебездә тыелган гамәлләрдән булып тора. Гомумән бит инде менә мусульманның гайбәтен, кимчелеген сөйләргә ярамый. Шулай бит, ул Коръәндә чагыштыра ул гайбәтне мәйет ашау белән, үләксә ашау белән. Шулай бит. Галимнәрне гайбәтен сөйләү, кимчелеген мәйет кенә түгел, агулы ит ашау белән бер, агулы үләксә. Үләксә ул булай да бит инде эшне авырттырга теге сасы була, шулай бит. Әле агулыда булса үлеп китәсең. Шулай бит, шуңа күрә галимнәр турында сөйләү, аларга начар сүзләр әйтү, ул менә шушы агулы ит ашау белән бер. Шуңа да менә сакланырга кирәк. Һәм тагын нинди зур файда алабыз? Син нинди генә эш кылма, нинди генә изгелек кылма, менә монда Пәйгамбер саллаллаһу изгелек кыла, шулай бит? Ул шушы ганимәт малын бүлә. Изгелек Аллаһ әмере белән. Изгелек кылуына карамастан зарланучылар була, көнчеләр була, гадел эшләми диючеләр була. Һәм галимнәр әйтте, менә Аллаһ юлында, дин юлында эшләгәндә һичшиксез бер нишек тә юк, синең турында сөйләүчеләр булачак. Чөнки Аллаһның шулай теге кануны, законы дигәндә, син изгелек кылган саен, Аллаһ юлына чакырган саен синең турында сөйләшәләр. Ни өчен? Чөнки сөйләгән саен сиңа әҗере була. Син кыямәт көндә шушы сөйләгән кешеләрдән я гөнаһны алып китәсең аларга, я аларның әҗерләрен алачаксың. Аларның дәрәҗәсен күтәрер өчен, менә бу изгелек юлында йөргән кешеләрнең шулай итеп дәрәҗәләре күтәрә. Алар турында сөйлиләр. Бу тормышта, бу дөньяда бер дә рәхәт түгел, үзең турында начар сүзләр ишетә. Әмма кыямәт көндә ул хәерлек булачак. Ничек итеп шушы сөйләгән начар кешеләргә гөнаһны эләсең, яки инде аларның изгелекләре булса, изгелекләрен аласың. Шуңа күрә менә бу сөйләгәнгә дә сабыр итәргә кирәк. Һәм Аллаһ Тәгаләдән әҗер итәргә кирәк инде. Һәм менә монда да күрәбез, пәйгамбәргә дә шундый сүзләр әйткәч, безнең шикелле гади кешегә генә теләсә нинди сүзләр инде әйтәчәкләр. Менә бу хәдистә безгә ярдәм итә. Менә бу кайбер вакытта була бит, шушы изгелек юлында теге иганәчелек белән, хәйрия эшләре белән шөгыльләнүчеләр менә кешеләргә ярдәм итә, ярдәм куллары
сузабыз, әмма артыбыздан теләсә нәрсә сөйләп йөриләр, алып кала, булай итә, тегеләй итә, гадел бирми дип инде пәйгамбәр хәтле пәйгамбәргә шундый начар сүзләр әйткәч, безнең шикелле генә гади генә гөнаһлы бәндәләргә инде русча әйтсәк, тем более әйтәчәкләр, бигрәк тә әйтәчәкләр, чөнки кеше ул һәрвакытта да көнче, һәрвакытта да ул беләме, белмиме, ул сөйли, аның гыйлеме бармы, тәҗрибә юкмы, ул бәрбер киңәшен бирә, аңа бетерми, аның үз урынын белмәгәнгә күрә. Һәм менә шушы мал яратканга бигрәк тә инде менә монда да бит инде шушы начар сүзләрне әйтү, ул ни сәбәпле? Мал ярату белән, акча ярату белән. Шушы трофейларны бүлгәндә дә үзенә күбрәк аласы килә. Тегеңә күбрәк биргәч, моның көнчелеге туа. Ничә аңа мал күбрәк, миңа әзрәк ди. Шушы мал ярату да аны илтте нәрсәгә? Хәлакәткә. Чөнки кем пәйгамбер саллаллаху алейһи ва сәлләм турында начар сүз әйтә, ул диннән чыгучы. Кем диннән чыга, имансыз үлә икән, ул мәңгелек җәһәннәмдә була. Шуңа күрә, шушы мал ярату да, байлык ярату да аны нишләтте? Хәлакәткә илтте. Шуңа күрә калепне мал белән бәйләү, ул ахыр чиктә инде хәлакәткә дә илтергә мөмкин. Әгәр дә без шушы малны дөрес итеп куллана белмәсәк, әгәр дә безнең калеп без мал өчен генә дуслашсак, мал өчен генә дошманлансак, мал өчен генә кан куйсак, мал өчен генә кешенең намусын пычратсак, бу безнең һичшиксез хәлакәткә илтәчәк. Мал безгә ул средство булырга тиеш, сәбәп булырга тиеш. Кая барырга? Җәннәткә, Аллаһның ризалыгына ирешергә. Үзе максат булырга тиеш түгел. Мал, акча киресенчә безне Аллаһка якынайта торган, Аллаһның ризалыгына ирешә торган бер сәбәп кенә булырга тиеш. Шуңа күрә менә бу хәдистән инде шундый файдалар чыга. Менә шушы хәдисне безгә начар сүз әйтсәләр дә, без сабыр итик, пәйгамбер саллаллаху алейһи ва сәлләмгә дә әйттеләр дип, һәм Аллаһы Тәгаләдән әҗр өмет итик. Һәм менә теге кайбер вакытта динебездә кайбер хөкемнәрнең теге хикмәтләрен аңлап бетермәсәк тә, без аларга буйсынырга, алар белән инде гамәл кылырга тиешбез. Монда да бит инде аңлап бетермәде. Ни өчен соң булай бүленә дип. Тегеләр абруйлы гарәп кабилә башлыкларына күбрәк, безгә әзрәк дип. Уларны аңлап бетермәде. Әмма кайбер динебездә кайбер хикмәтләрне аңлап бетермәсәк тә, без аларга буйсынырга тиешбез. Бәрбер аның артында хәерлек ята. Нәрсәдән тыелды икән, бәрбер артыннан начарлык ята. Шуңа күрә аны укый, тәҗрибә җыя, без аның хикмәтен, аның сәбәбен, ни өчен тыелган, ни өчен әмер иткән, бәрбер аңлаячакбыз. Шуңа да бүгенге көндә әле диндә яңа булып, гыйлем булмау сәбәпле кайбер әмерләрне, кайбер тыйган гөнаһларны ни өчен тыелганын аңлап бетермәсәк тә, гыйлем ала, ахыр чиктә без аның хикмәтен, файдасын аңлаячакбыз. Аллаһ субханаһу ва тааля һәр барчабызга да тәүфыйк бирсен. Шушы хәдис белән инде гамәл кулланырга, шушы тормышта ашырырга, сабыр булырга һәм инде барчабызга да шушындый мүбарәк файдалы хәдисләр белән аңлап, гамәлдә кулланып, Аллаһ субханаһу ва тааля рәхмәтенә ирешеп, фирдәүс җәннәтләргә кергән насыйп әйләсен. Субханака ва бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.